Бүген күргәзмәгә килүчеләр 76 ел элек булган мөхиткә, хәрби госпитальгә килеп эләгә. Монда төрле якта яралы солдатлар, алар контузия алган һәм шәфкать туташлары ярдәм күрсәтә. Монда барысы да шушы чорны хәтерләтә. Кәрим Тинчурин театры артистлары белән Казан театры училищесы шәкертләре рольләргә кергән экспозицияне Фәрит Мөхәммәтшин игътибар белән карады. Прочно воцарился тут тяжкий душ. Күргәзмә залларында Татарстанның Бөек Ватан сугышындагы җиңүгә керткән өлеше күрсәтелә. Менә Казан кинохроникасы кадрлары. Фронт өчен кем күпме ярдәм күрсәтүе, киемнәр, азык-төлек җыю мизгелләре. Ә монысы Кызыл Татария газетасында басылып чыккан мәкалә. Колхозник Татария танк колоннасы өчен республика районнарындагы яшьләр 100 миллион сум акча җыю турында язылган. Бөек Ватан сугышы геройлары аерым экранда күрсәтелә. Это делается для того, чтобы отдать дань уважения, памяти, тому героизму, тому ратному подвигу, военному подвигу наших земляков, татарстанцев. Күргәзмәгә фронтовик хатын-кызларның сугыш турында истәлекләре дә кергән. Аларны мәрхәмәт депутатлары оештырган «Сугыш хатын-кыз йөзле була алмый» исемле проекцияларында язып алганнар. Каждая женщина выстояла, выдержала. Без бу проектта сугыш чоры хатын-кызларның язмышын күрсәтергә тырыштык. Алар арасында бик күп һөнәр ияләре бар. Һәрберсенең тарихи китап язарлык. Без бу проектны дәвам итәбез. Хәзер тыл хезмәтчәннәренең истәлекләрен, фотоларын җыябыз. Завод-фабрикалар фронт өчен эшли башлый. 1943 елда Татарстанда нефть табыла. Менә шул елда Камал театрында балалар өчен оештырылган чыршы бәйрәме. Ә менә бу фотода бөтен эшне ташлап фронт хатларын укыйлар. Бу сирәк кадрларны 9 майга кадәр Казан ярминкәсендәге күргәзмәдә күрергә мөмкин. Фәрүзә Мәҗитова, Алмаз Зыядинов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.